Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 7 август пәнҗешәмбе көне атна кичен. Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Төркия һәм Сүрия икътисади мөнәсәбәтләрне кабат төзүгә караган мөһим адым ясады. Ике ил корпоратив хезмәттәшлекне яңадан урнаштыруны максат итүче уртак эш шурасының корылуы өчен килешү беркетмәсенә кул куйды. Сөйләшүләрдә Сүриянең сугыштан соң кабат төзекләнү барышында аеруча дәүләт шәхси тармак партнерлыклары һәм төзү эшләт тапшыр модельләре арадашчылыгы белән аскырма һәм дәүләт хезмәтләрендә бергә эшләү мәсьәләләре каралды. Газзаның урта төбәкләрендә азык-төлек ярдәмнәрен көткән ким дигәндә 25 фәләстинле Израиль көчләре тарафыннан үтерелде, дистәләгәне яраланды. Дәүләт хәбәр агентлыгы ВАФАга күрә вакыйга Израиль армиясының ярдәм машинасын имин булмаган урынга җибәрүе нәтиҗәсендә барлыкка килде. Шул ук көнне Израиль армиясе Газзаның төрле урыннарында тагын 24 фәләстинлене үтерде. Израильнең саклану министры Исраиль Кац армиянең Газза мәсьәләсендә хөкүмәт кабул итәчәк һәр карарны үтәячәген әйтте. Бу белдерү Израиль лидерлыгы эшендә төбәкне тулысынча яулау мәсьәләсендә арткан фикер аермалыклары көн тәртибенә килгән вакытта ясалды. Премьер-министр Нетаньяху Газзада 23 ай дәвам итүче хәрби операцияны киңәйтү мәсьәләсен сөйләшү өчен иминлек кабинетын җыярга әзерләнә. АКШ илбашы Дональд Трамп Русия нефтен сатып алучы илләргә тагын да күп санкция кертәчәген җиткерде. АКШ илбашы Русия нефтен алучы илләргә өстәмә тамгаханә салымнарының килә алачагын ачыклады. Кытай да максатлар арасында. Трамп Һиндстанга яңа санкциялар кертү белән бәйле белдерүеннән соң Русия нефтен алырга дәвам итүче илләргә тагын да күп санкцияларның кертеләчәген җиткерде. Чәршәмбе көнне Ак йортта журналистларның сорауларына җавап биргән Трамп, күбрәге булачак, ул хәтле күп санкция булачак ки дип, Кытайның максат илләр арасында була алачагына ишарәләде. Пекин җитәкчелегенең охшаш чикләүләр белән очрашып-очрашмаячагы соравына мөмкин барышка бәйле дип җавап биргән Трамп, күз уңында Кытай белән дәвам итүче һәм алгарышның тәэмин ителүен дәгъва иткән сәүдә сөйләшүләрен тотты. Трамп шул ук көнне яңа Дәхли җитәкчелегенең Русиянең эшкәртелмәгән нефтен дәвамлы сатып алуына җавап буларак Һиндстан импортына өстәмә 25% тамгаханә салымын кертүче карарнамәгә кул куйды. Әлеге салымнарның 21 көн эчендә гамәлгә керәчәге әйтелде. Карарнамәгә күрә Русия нефтен турыдан яисә читтән импортлаучы калган илләрне билгеләү вазифасы дәүләт сәркатибы Марко Рубио һәм казна министры Скотт Бессентка бирелде. Пакистанда 300-дан артык кешенең гомерен өзгән су басуларга климат кризисы тәэсир итте. Көчле муссон яңгырлары соңгы берничә ай буе Көньяк Азиядә күрелде. Аеруча 5 илгә җәелгән Гималай тауларында бер төркем фәлакәт күзәтелде. Яңа эшчәнлеккә күрә соңгы атналарда Пакистанда барлыкка килгән һәм йөзләрчә кешенең үлеменә китергән көчле явым-төшемнең тәэсире климат кризисы аркасында тагын да начарайды. Глобаль җылынуның һава торышындагы ролен тикшергән халыкара белгечләрдән торучы World Weather Attribution төркеме алып барган эшчәнлеккә күрә 24 июнь 23 июль көннәрендә Пакистанда күзәтелгән явым-төшемнәр климат үзгәреше аркасында 10-15% артты. Бу вазгыять шәһәр һәм авылларда күп кенә бинаның җимерелүенә китерде. Пакистан хөкүмәте 26 июньнән бүгенгә кадәр барлыкка килгән су басу, көчле явым-төшем һәм калган һава күренешләрендә 300 кешенең үлүен һәм 1600 өйнең зыян күрүен белдерде. Пакистанның төньягында яшәүче 50 яшьләрдәге эшмәкәр Сакиб Хәсән 22 июльдә күрелгән су басуда өенең 18 туганының өйләренең шулай ук сөт фермаларының юкка чыгуын әйтте. Ферма хайваннарының су басуда югалуын белдергән Хәсән үзе һәм
гаиләсе өчен якынча 100 миллион рупийлек, ягъни $360,000 матди зыян салынуын ачыклады. Хәсән телефонда түбәндәгеләрне белдерде. Хәзерге вакытта үйсезбез, өйләребез җимерелде. Хөкүмәт безгә $177 азык-төлек ярдәме һәм 7 шатыр гына бирде. Соңгы 2 атнада бу шатырларда яшибез. Климат белгече Жакоб Штайнер әйтүенчә, глобаль җылыну китереп чыгарган эсселәр һәм көчле явым-төшем соңгы вакытта экстремаль һава торышын көтелгәннән тагын да тиз рәвештә арттырды. Австриядагы Грац университетында таулы төбәкләрдәге су чыганаклары һәм бәйләнешле рискларны тикшерүче геолог соңгы атналарда Пакистанда гына түгел, Көньяк Азия төбәгендә дә безне шаккатыручы шактый вакыйганы тикшердек. 2050 елда көтелгән шактый нәрсә 2025дә чынга ашты. Быел эсселәр янә уртачаның өстендә булды, диде. Көчле мусон яңгырлары соңгы берничә ай буе Көньяк Азиядә күрелде. Аеруча 5 илгә җәелгән Гималай тауларында бер төркем фәлакәт күзәтелде. Бу атна башында Һиндстанның төньягында бер авылда барлыкка килгән су басу һәм җир шуышулары ким дигәндә 4 кешенең үлеменә һәм йөзләгән кешенең югалуына китерде. Пәнҗешәмбе көнне иртәнге сәгатьләрдә ачыкланган World Weather Attribution эшчәнлеге язучылары Пакистанда анализлаган явым-төшемнең климат кризисының су басуларны тагын да куркыныч хәлгә китерүен күрсәтүен белдерде. Климат белгечләре тагын да эссе атмосфераның дымлырак булуын һәм моның явым-төшемне көчәйтүен билгеләде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Türkiye'nin tышкы сәясәте тапшу төзмәбезнең бүгенге чаралышында Диаш террор оешмасының региональ һәм глобаль йогынты мәйданы һәм Türkiye'нең Диаш террор оешмасына каршы көрәшендә хәзерге торышы темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. 2025 елда Диаш террор оешмасы берничә ел элек Сүриядә һәм Гыйракта җир югалтуына карамастан мөһим глобаль куркынычсызлык проблемасы булып кала. Төркем стратегиясын турыдан-туры җир контролленнан бирәк тә Африкада һәм Якын Көнчыгышта специфик террор һөҗүмнәренә һәм шелтәрен киңәйтүгә күчеп, җитди янау тәшкил итүен дәвам иттерә. Безнең исәпләүләребезгә һәм җирлектәге тикшерүләребезгә күрә, Әсәд режимы 2024 елның декабрь аенда бәреп төшелгәннән соң Сүриядә һәм Гыйракта Диашның 3000 тирәсендә сугышчысы бар. Хасил булган хакимият бушлыгы Диашка яңа форсатларны куллану мөмкинлеген бирде. 2024 елда бары тик Сүриядә генә ясаган якынча 700 һөҗүм, аннан алдагы елга караганда 3 мәртәбә арткан. Аңа бер мисал. Бу һөҗүмнәр тагын да катлаулырак, үтергеч һәм географик яктан тагын да киңрәк таралган торышка әйләнгән булуын Диашның үстергән операция сәләтләрен саклап калуы белән бергә бер яктан да камиллаштырырга дәвам итүен билгеле итте. Гыйракта Төркия белән бергә 88 халыкара уртак оештырган халыкара коалициянең Диашка каршы көрәш миссиясе 2025 елның сентябрь аена кадәр хәрби операцияләрен рәсми буларак бетерүне планлаштыра. Моннан тыш, Төркия, АКШ һәм Англиянең ике яклы килешүләре һәм башкарылучы НАТО өйрәнү миссияләре аша булышлыгын дәвам итүе дә көтелә. Гыйрак иминлек көчләрендә мөһим яхшытуларның булуына карамастан, бирәктә Иранны йогынтысы һәм кораллы сугышлар хөкем сөргән Гыйракның катлаулы сәяси мөхите күз алдына алынган чиракта, җирле көчләрнең сәләтенә кагылышлы бурчулар сакланып кала. Гыйрак статусы әле дә билгесез булган. Хашти Шаби каршындагы Иран яклаучы көчле шигый сугышчыларын контроль итү мәсьәләсендә эшкә проблемалар алдында тора.
Шул вакытта Африка Диашның җәйлүенең төп урынына әйләнде. 2020 елдан бирле хәрби төн террористлар һәм француз колониализмына каршы булу белән аерылып торган сәхилдәге сәяси тотрыксызлык Диашка бәйле төркемнәр өчен уңдырышлы җир булдырды. Франциянең Мали, Буркина Фасо һәм Нигердан хәрби көчләрен кайтаруы сәхилләге Диаш корылышы структурасы эчендә кайбер форсатлар бирде. Оешма 3 шик буе төбәгендә стратегик буларак контроль төбәкләрен төзегән. Зур йогынты ясаган һөҗүмнәр оештырган һәм хәтта югары профильле урлау вакыйгаларын кабат башаткан. Бу рәвешле төбәктә булуын сизелерлек дәрәҗәдә ныгыткан. Диашның Көнбатыш Африкада булуы сон ягыннан шекләнгән булса да, 3000 тирәсендә сугышчы булуын фаразлыйбыз. Җирле проблемаларны һәм этник киеренкелекләрне кулланып, көчен ныгыту җәһәтеннән мөһим янау тәшкил итә. Җирле хакимиятләрнең көчсезләнүе һәм террорчылыкка каршы эффектив көрәшүләренең теләнгән дәрәҗәдә булмау аркасында Көнбатыш Африкада Диашның мәйдандагы хакимиятен урнаштыруы тагын да күбрәк мөмкин кебек күренә. Көнчыгыш Африкада бирәк тә Сомалида Диаш Шабаб белән көндәшлек итә, ләкин йогынтысын киңәйтүен дәвам итә. Сомалидагы Диаш структурасы Шабабтан тагын да көчлерәк булуына карамастан, Диашның глобаль челтәре мөһим логистик һәм финанс үзәге буларак үсте. Диаш Хорасан Әфганстандагы көчен дәвам иттерә һәм 2024 ел башында Тәһранда һәм Мәскәүдә ясаган гамәлләре белән үлемгә китергән һөҗүмнәр оештыра алуын күрсәтте. Диаш моннан ары элекке чорлардагы кебек киң җирләрне контроль итмәсә дә, әле һаман куркыныч һәм җайлаштырылган янау булырга дәвам итә. Суриядәге каршылык күрсәтүе, Иракта яңадан җанлану потенциалы, Африкадагы агрессив киңәюе һәм Әфганстандагы дәвам итүче сәләте халыкара җәмәгатьчелекнең даими рәвештә сүрән торышында булуын һәм хезмәттәшлек эшендә эшләвен зарур кыла. Вазгыят Диашның элекке көчен кабат казануын һәм глобаль иминлекне яңадан куркыныч астына куюын тоткарлау өчен халыкара стратегияләрнең игътибарлы рәвештә яңадан бәйләнелүе кирәк. Төркия соңгы 10 елда Диаш террор оешмасына каршы иң күп көрәш алып барган илләрнең башында тора. Якын көнчыгышта барлыкка килгән Диаш куркынышы бирәктә Сурия ватандашлар сугышы белән бергә Төркиягә турыдан-туры тәэсир итте. Ирак һәм Сурия белән бик озын шик буена ия Төркия бу илләрдәге хавыстан һәм террорчылыктан иң күп тәэсирләнгән дәүләтләрнең берсе булды. Мәсәлән, Диаш 2015 елдан бирле Төркия эчендә бик күп канлы террор чарасын оештырды. Төркия исә һәм шекнең аръягындагы хәрби хәрәкәтләр белән, һәм дә илдә иминлек һәм күзләү операцияләре белән Диашка каршы тәвәккәл көрәш алып бара. Бу көрәшнең хәзерге торышына караган чакта Төркиянең Суриядәге операцияләре булмасын, илдәге тыеп торучы адымнары белән булмасын, Диашның көчен зур күләмдә җимерүен күрәбез. Бу рәвешле Диаш бары тик Төркиянең проблемасы гына түгел, глобаль бер янау. Бу террор оешмасының Суриядә һәм Иракта физик халифәткә дәгъва итүе бетсә дә, яшеренгән төркемнәре һәм идеологик йогынты мәйданнары белән әле дә куркынычлык тәшкил итә. Төркия үз милли иминлеге өчен Диашка каршы алгы фронтта көрәшкән чакта, бер вакытта Авропадан якын көнчыгышка кадәр киң географияның да куркынычсызлык сызыгы вазифасын башкара. Шуңа күрә Диашның тулысынча юк ителүе һәм яңадан терелүенең тоткарланылуы өчен халыкара җәмәгатьчелекнең Төркиягә тагын да күбрәк ярдәм итүе кирәк.
Мақтарам таңшар, Халыкара мөнәсәбәтләр бүлеге фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән иман булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Bir tilde dünya haberleri trtworld.com adresinde. Tatarlarning Türkiye'ye muhacirligi. Мақтарам таңшар, Түркияге татар хижретіне bağışlanған тапшы дизбемезнең бүгенге 32-нче бүлегендә Закир Кадири турында сүз алып барыбызны дәвам иттерәбез. 1904-1905 еллардагы Рәсәй-Япон сугышында Русия җиңелгәннән соң һәм 1905 елгы 1-нче Рус инкыйлабыннан соң Русия мусульманнарының күренекле вәкилләре төрле очрашулар үткәрәләр. Бу очрашуларның җыелышларның нәтиҗәсе буларак 1905-1917 еллар арасында дини, политик һәм социаль хукуклар алу өчен мөһим карарлар кабул ителәр. Мусульман конгресслары дип аталган бу җыелышлардан берсе 1917 елда Бөтен Русия мусульманнарының конгрессы буларак та билгеле. Бу конгрессларда катнашучы Русия мусульманнары арасында төркүчеләр, большевиклар, территориалистлар һәм Ислам берлеге, Иттихад Ислам кебек төрле сәяси фикердә булган төркемнәр катнаша. Сәяси яктан Закир Кадири төркүчеләр төркемендә була. Ул Тормыш газетында язган мәкаләләрендә территориаль автономия фикерен яклый. Конгресслар нәтиҗәсендә милли автономия тарафдарлары беренче урынга чыгалар. Шулай итеп, һәм Үзәк Русия һәм Сибир мусульман төрек татарларының милли идарәсе Уфада Садри Максуди Орсал җитәкчелегендә ачыла. 1917 елның көзендә Закир Кадири баш мөхәррирлек хезмәтен ташлый, ягъни Тормыш газетыннан китә. Шуны да әйтеп китү кирәк. Тормыш газеты 20нче гасыр башында Уфада, Өфөдә чыккан мөһим газетларның берсе. Газет 1913-1918 елларда нәшр ителә. Рәсәйнең төрле почмакларында үз хәбәрчеләре була. Тормыш Закир Кадири баш мөхәррир булып торган дәврдә Рәсәй мусульманнары арасында абруйлы басмаларның берсе була. Кадиринең Тормыш газетыннан китүенең төп сәбәбе сәяси эшчәнлеккә кереп китүе белән бәйле. Ул сәяси эшчәнлегенә Милли Мәҗлестә башлый. Шул ук елны ул шагыйрә Соня Гыйфәткә өйләнә. 1917 елның 26 ноябрендә ул парламентның мәгариф бүлегенә һәм территориаль автономия комиссиясына сайлана. Милли Мәҗлес Идел Урал дәүләтен 29 ноябрьдә игълан итә. Ләкин 1918 елның апреленнән башлап большевиклар Милли Мәҗлес яклы барлык газет-журналларны ябуга тотына һәм Милләт Мәҗлесе әгъзаларына басымны көчәйтә башлыйлар. Bir 1918 елның 21 сентябрендә Уфада соңгы очрашудан соң 20-гә якын кеше шул исәптән Закир Кадири һәм аның хатыны Соня Кызыл Яр, Петропавловск шәһәренә китәләр. Ләкин большевиклар көннән-көн көнчыгышка таба килгән саен Кызыл Яр шәһәрендә кызыллар контроле астына керү куркынычы тугач, ул гаиләсе белән Кытай чигендәге Чита шәһәренә китә. Чита шәһәрендә вакытта ул
Большевиклар тарафына күчкән элеккеге шәкертләре белән элемтәгә керә һәм кире кайту мәсьәләсен белешә. Ләкин җавап тискәре була. Шуңа күрә ул Манчжурия аша эчке Монголияга, Хойлар шәһәренә күчеп китә. Хойларда ул елларда татар мөхаҗирләре аз булмый. Кадри анда бер ел тора. Шуннан соң ул көнбатышка таба, Шаркый Төркистанга китә. Шаркый Төркистанда исә 19-нчы гасырдан бирле татар мөхаҗирләре яши. Ул татарлар күпләп яшәгән Голҗа шәһәренә килә һәм андагы татар балаларына Коръән һәм Ислам тарихы дәресләре укыта. Гөлҗада бераз торганнан соң Кадри гаиләсе белән тагын узын бер сәяхәткә чыга һәм Кытайның төньяк көнчыгышындагы Харбин шәһәренә күчеп китә. Харбин шәһәре дә мөхаҗир татар тарихында мөһим урын алып торган бер шәһәр буларак тарих битләренә кереп калган. Харбин шәһәрендә ул төрек татар мөхаҗирләренең балалары өчен 3 сыйныфлы мәктәп оештыра. Ләкин матди яктан мөмкинчелекләр чикләнгән булуы, финанс кыйнаклары аркасында ул хатынын һәм балаларын Харбинда калдырып, 1922 елда Төркиягә китәргә карар бирә. Гаиләсен Кадри үз янына бары тик 2 елдан соң гына китертә алды. Шулай итеп, Кадринең тормыш иптәше Соня Гыйфәт ялгыз башы, кызлары Азат белән Ләйләне алып, ире артыннан Ирак сәфәргә чыга. Төркиягә килгәч, Закир Кадри берникадәр вакыт рәсми булмаган эшләрдә эшли. 1924 елның 23 июнендә исә Мәгариф министры тәкъдиме белән баш министр Исмәт Паша һәм ил башы Гази Мустафа Кемаль кул куйган указ белән Мәгариф министрлыгының редакция һәм тәрҗемә шурасы әгъзасы итеп билгеләнә. Буның белән бергә ул шул елларда оешкан Дарел-Фөнүн теология факультеты журналында да даими язучы булып эшли башлый. Бу журналда аның 1926 елда дини һәм дини булмаган риваятлар дигән зур күләмле фәнни мәкаләсе дөнья күрә. Шулай ук ул елларда аның мәкаләләре Түрк йорты журналында да басыла. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фән докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән таушы дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8-нче артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.